Hürmetli millettäşler, bizning topşiruğunun bugünkü birden-bir selamin Tataristan boshqalasi Qozon shaharine aşırabız. Bugün özünün motor tuğan günün, yoktaşыбыз, Urta Terishka oğulunda tuğup üsken millettäşimiz Ahmetov Marat Vildanovich karşılı. Әлеге матур гомер бәйрәме белән аны яраткан хатыны Рита Гильмановна, уллары Тимур һәм Марсель котлыйлар. Кеше гомерләре җырланган җырлар сыман, төрле-төрле. Кемдер үзенең гомерлек ярын яшь чакта ук очрата. Кайберәүләргә шын мәхәббәтне ылыгайгач кына татырга насыйп була. Biz de şulay uк язмышның әшесен, тешесен татып, шөкер Аллага әкияти гомеребез чагына җиттек. Менә инде безгә дә Марат белән нәкъ шулай язмыш сукмакларының кушылуы бары 5 ел элек кенә тәкъдиргә язылган. Марат белән элек бер авылда торып яшәсәк тә, әле яңа гына бер-беребезне белеп, аңлый башладык. 5 ел içinde Marat үзен бик акыллы, тырыш, сабыр, эш сөйшән, таләпшән һәм гадел гаилә башлыгы буларак күрсәтте. Минем балаларымны да үз итеп, ул аларга әтиләрчә дус булып, кирәк вакытта сүз белән дә, эш белән дә ярдәм итеп яши. Алтыным минем, куяным, Маратым, biz seni шын күңелдән, матур туган көнең белән котлыйбыз. Эшләрең гел алга барсын, дуслар сөенсен, дошманнар көенсен дигәндәй, бүгенгедәй тормышыбыз гөрләсен акыллым. Бел сөеклем, синең яныңда мин шын хатын-кыз бәхете татыдым. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Әле тагын озак еллар бергә-бергә, озын-озак гомер итәргә язсын. Мин сине бик нык яратам, куяным. Бер-беребез өчен җилкән булып, йөзеп чыгыйк тормыш диңгезен. Син терәгем булсаң, бар давылны җиңәргә дә әзер мин үзем. Алтыным, бүген синең матур туган көнең, безнең гомерләрнең тик башы. Алла бирсә уртак юлыбызның бәхет, шатлык булсын юлдашы. Бер-беребезне хөрмәт итеп яшик, сабыр итә белик кайчакта. Икәү бергә бары рәхәт күрик, гаилә дигән җылы учакта. Язмышыбыз сине миңа язган, мине сиңа диеп сайлаган. Күкләр безгә никах укыганнар, Аллаһыбыз бәхет юраган. Котлы булсын кәбешем туган көнең, сау сәламәт булып мең яшә. Гомер буе безнең юлларыбыз булсын иде һәр чак янәшә. Кадерле Марат абый, яраткан хатыныгыз Рита апа һәм улларыгыз Тимур белән Марсель юллаган бар теләкләргә без дә бик теләп кушылабыз һәм сезгә бүләккә җыр юллыйбыз. Туган көнегез котлы булсын.
булып түгеләмен, күңелем шундый мәле.